Алдагы кутлау сәламебез Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылына юллана. Бүген үзенең 60 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Аминов Марат Зиннатулла улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Нәфисә, кызлары Регина һәм Алсу, улы Султан котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Сөекле әткәебез, әбиебез Фәхерниса Юсуп кызы, бабабыз Зиннатулла Сәүбән улының гаиләсендә 7нче балалары булып якты дөньяга аваз салган. Төп белемен Яңа Терешка авылы мәктәбе, урта белемен Урта Терешка авылы мәктәбендә ала. Укымышлы егет Рязанск авыл хуҗалыгы техникумының механизаторлар хәзерләү бүлегендә бары яхшы билгеләргә генә тәмамлый. Туган авылына кайткан яшь егетне озакламый Совет армиясе сафларына алалар. Литва Республикасында үзенең хәрби бурычын һава десант гаскәрләрендә намуслы килеш үтәп кайта. Туган авылга әнкәсенә улының булдыклы, җаваплы булуы турында еш кына мактау хатлары килә. Янәдән туган авылына кайткан егет хезмәт юлын спорт эшләре оештыручы буларак башлап җибәрә. Шәшү уру вакытында актив катнаша, су кую станциясендә оператор, МТМдан нормировщик буларак та эшли. Тырыш егетне озакламый МТМ мөдире буларак билгелиләр. Әйтергә кирәк, әлеге оешма таркалгынча ул шушында намуслы килеш эшләп килә. Кайда гына булмасын, аны һәр вакытта авыл халкы бары яхшы яктан гына телгә алып сөйлиләр. Гаиләсендә дә әткәй сынатмады. Әнкәйебез белән безне 3 балаларын якты дөньяга тудырып, матур тәрбияләп үстерделәр. Кызлары Регина белән Алсу инде медицина училищесын тәмамладык. Беребез Сызранда, икенчебез Казанда урнашып хезмәт итәбез. Улы Султан 9нчы сыйныфны тәмамлады. Әниебез Нәфисә Имран кызы белән безгә бар яктан да үрнәк булып, дус, тату килеш, ылы мәхәббәттә яшиләр алар. Әтиебез безнең алтын куллы. Нинди генә эшкә алынмасын, барысын да булдыра ала. Туганнарга карата да ул бик мәрхәмәтле, ягымлы кеше. Без аңа барысы өчен дә рәхмәт әйтеп, шиксез яратуыбызны белдерәбез. Газиз әткәебез, сөекле тормыш иптәшем. Сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер сукмагың сикәлтәсез, аяк-кулларың сызлаусыз, сәламәтлегең кырыштан да ныклы булсын. Әниебез белән бергә мул тормышта, шатлык, куанычта яшәргә язсын. Җан тынычлыгы, эшеңдә зурдан-зур уңышлар, яхшы, күтәренке кәеф юлдаш булсын сиңа һәр вакыт. Тормышыбызга ямь өстәп, кайгы-хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәвен телибез. Һәр вакытта да шулай киң күңелле, шат йөзле, ылы йөрәкле булып кал. Яшә әле, әти, бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә. Яшә җирдә якты гөлләр булып, терәк булып килер көннәрдә. Рәхмәтеңнән Ходай ташламасын, кунагы бул якты дөньяның. Озак яшә, утын сүндермичә, балаларың үскән уяның. 60 яшь ул әллә ни күп түгел, тырыш әйдә 100гә җитәргә. Язсын 100гә җитеп, шатлык белән бергә гомер итәргә. Хөрмәтле Марат Зиннатуллович, матур юбилеегез мубарак булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.